Пәйгамбәребезнең таравихы ничек ул Бухари һәм Муслим һәм бик күп сөннәт җинтыклардан килә. Беренче сахабадан килә. Һәм шулардан Айша радиллаһу анха әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айында да һәм Рамазаннан тыш булган айларда да 11дән арттырмаган. Икенче риваятләрдә килә, Пәйгамбәребезнең 13 ракат укыганы. Һәм без күрәбез, мәсхәпләрдә анда 20гә арттырганнар. Әлбәттә бу бер генә сан түгел, анда 36 да бар, 40 да бар. Яра алык иң таралганы 20. Ярар, ни өчен соң 20гә ул зурайды? Чөнки Пәйгамбәрбез заманда Пәйгамбәрбез намазы узын булган. Хәтта Айша әйтә, син сорамай аның узынлыгы хакында ди. Узынлыгы хакында сорама да. Шуны матур итеп, узын итеп укыган. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманда шундый узын намазлар булган. Пәйгамбәрбездән соң табигыннар заманы җитә. Инде халык менә мондый узын намазны укый ала алмаган. Аннан соң бу инде галимнәр иҗтиһад кылып, шул ук узын намазны 20гә бүлгәннәр. Шул ук узын намазны 20гә бүлгәннәр. Беләсем, максаты нәрсә булды? 20гә бүленү максаты нәрсә булды? Узын намазны, мәсәлән әйтик, 10 җүз укылган. Мисал әйтәм, мөмкиндер 9, мөмкиндер 8, мөмкиндер 12 җүз укыган. Әйтә алмыйбыз. Әйтик, мәсәлән 10 җүз укылган. Шушы 10 җүзне 20гә бүлгәннәр. Беләсем, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы 10 җүзне 8дә укыган, 8 рәкать белән озак басып торганнар. Аннан соң галимнәр күргәннәр, кешеләр катнашмый башлаганнар, китә барганнар. Аннан соң инде иҗтиһад кылып, әйдәгез инде 20гә калдырыйк, ләкин узынлыгы калсын. Узын һәм төне буе шушы 20 рәкать белән эшләгәннәр, укып чыкканнар. Бездә хәзер кайтыйк. Бездә ни булай да юк, ни булай да юк. Ни Пәйгамбәрбезнең 8 рәкате белән дә укымыйлар, Пәйгамбәрбез намазы белән, 8 белән, сөннәт белән. Ни узын итеп дә укымыйлар. 20гә ясаган син икән, әйдә узын итеп укы. 20 итеп ясаган син икән, узын итеп укы. Алар шул вакытта дәлиләнә башлар. Менә бит Имам Ахмад, менә бит Абу Ханифа, менә бит галимнәр бит, алар имамнар, алар бит инде белмичә әйтмәгәннәр. Әйе, белмичә әйтмәгәннәр, дөрес. Ләкин аларны узын итеп укыганнар бит. Сезнеңчә түгел, шапы. Нәрсә соң сез укыйсызмы? Сез нәрсә укыйсыз сез? Иң кыска сүрәләр бар бит, иң кыска. Духадан башлар да, Наскә хәтле баралар да, аннары кирдән тагы иң кыска сүрәләр. Иннактайнекл Кәүсәр, Кул Халлах, менә шушы әйтеп 20 тиздән шулыйлар да, һәм шуның белән инде гурланып кайтып китәләр. Менә без таравих намазы укыдык. Ла илаһа иллаллах. Булай әлбәттә үзеңне бер кашан да сабырлыкка өйрәтмисең. Сабырлыкка булай өйрәтеп булмый. Өйрәтергә кирәк сабырлыкка, узын басып торулар белән. Субханаллах, ла илаһа иллаллах. Алла Тәала безгә хиятка күндерсен баршаларыбызны. Баракаллах. Әле бу менә бер мисал гына. Бу безнең мисал китердек нәрсә хакында? Намаз мәсьәләсе генә. Һәм менә шулай итеп кеше Рамазан аенда тулысы белән бөтен гыйбәттә дә сабырлыкта үзен тәрбияләргә тиеш. Тәрбияле үзең сабырлыкта. Баракаллах фикум. Шулай итеп үзебезне тәрбиялек, бирәк тә без яшьләр тәрбиялек шушы хәерлектә озын басып туруда, аннан соң инде Рамазаннан соң да инде безгә җиңелрәк була ул тәһаҗҗүд намазларын дәвам итәргә. Баракаллах фикум.